Алмаз Сәлимович bir юлы иш Дания, татар, рус һәм чуаш телләрендә чыгучы газеталар яздырды. Мин бүтән андай газетларны белмим. Татар телендә, чуаш телендә, рус телендә чыга торган. Дружба, дуслык, ул күп еллар шундый форматта чыга. Киләчәктә дә шулай булып калырга тиеш. Без анарга үзебез яктан мөмкиндә ярдәм бирергә тиеш. Безнең редакциягә терәү булып калырга тиеш. Безнең халык киләчәктә дә безнең газетебез яшәсен, безгә көндәлек оператив информация биреп торсын. Район газетасында мәгариф тармагы киң яктыртыла. Шуңа да мин район газетасын һәр укытучы, тәрбияче алдырырга тиеш дип саныйм дип белдерде районның баш педагогы Ленар Мәнәпов та. Бу газетага теләп язылалар һәм аларның минемчә инде ул газета аларның мәгариф журналы кебек иләрендә һәм стиль газетасы булырга тиеш аларның укытучыларның да тәрбиячеләрнең дә. Мин инде үзем дә язылам һәм инде башка үземнең кул астында эшләгән хезмәткәрләремне дә монага индим. Район бизнес структуралары ягыннан әлеге файдалы һәм иҗтимагый әһәмияткә ия инициативаны Шина үзәге директоры Тимур Байбулатов та хуплады. Ул газетаны ышанычлы коммерция партнеры дип саный. Мы рады поддерживать. Без үзебезнең күптәнге ышанычлы партнерларыбызның бу акциясын хуплыйбыз. Без уртак нәтиҗәләр өчен хезмәттәшлек итәргә әзер. Нурлат шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Валерий Мартышин да яшь чагыннан ук район газетасын әһәмиятле мәгълүмат чарасы итеп тануы турында горурланып сөйләде. Ул да район башлыгы старт биргән акциягә теләп кушылды. Вся семья с удовольствием. Бөтен гаиләбез бу газетаны ярата, укыйбыз, яңалыклар белән танышабыз, аңа быел да язылачакбыз. Акция башланды, ул дәвам итә, аңа кушылырга теләүчеләр тагын да булыр шәт. Быел 87 яшь тутырачак район газетасы байтак нурлатларның күптәнге һәм ышанычлы дусты бит.